әле әз генә. Монда или монда, яме? Ничәнче рәт? Ага. Менә второй ряд була. Әнә сезнең урыннар ахрысы. Ничә кеше? Дүртәү. Әйдәгез, әйдәгез, әйдәгез. Керегез, әкрен генә. Хәерле кич, дуслар, исәнмесез, исәнмесез, Казан дуслар. Исәнмесез, исәнмесез, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле казанлылар. Менә сезгә үзебезнең баягыда әйткәнчә, быел да инде исән булгач, үзебезнең алтынчы концертыбызны алып килдек сезгә дөнья күрсәтергә дип. Аңлавыгызча, җырны Аллага шөкер дигән җыр белән башлап җибәрдек. Аллага шөкер дигәннән Аллага шөкер, соңгы вакытта халкыбызның акылы, милләтчелеге үсә бара, татар татарлыгын итә бара. Менә инде, әлбәттә, бу безнең җырларда да, шигырьләрдә дә чагыла башлады соңгы елларда. Дини сүзләргә язылган җырларны беренче тапкыр, минем уйлавымча, башкарды яшь җырчыбыз Муса Маликов. Ул Әссәламегаләйкүм дип башланды. Аннан соң Сәлифә Рангулова яңа җыр отып, өйрәнеп сезгә ишеттерде, анысы инде Сөбханалла дип атала иде. Менә дөрес булса, Хандра апа Тимергалиева яңа җыр өйрәнеп ята ди, анысы Әстәгафирулла дип атала ди бугай. Менә безнеке Аллага шөкер дигән. Бәлки, кем белә, көзгә берәр композитор яисә берәр шагыйрь Аллаһу акбәр дигән җыр да уйлап чыгарыр дип торабыз инде. Эш анда түгел, дуслар, эш шунда ки, сезгә бүген үзебезнең Бик күп яңа җырларыбызны алып килдек. Әлбәттә, ул җырларны без сезгә иске җырларыбыз белән чиратлаштырып, ишеттереп барырбыз дип килдек. Хәзер сезгә яңа җыр, шулай да сезгә инде ишетелгән җырларның берсе. Җырның хуҗасы популяр композитор һәм җырчы Зөфәр Хәйретдинов, сүзләрен язган Мансур Шигапов, Сагыныр өчен. Хәзер сезгә шулай ук сезгә былтыр җырлаган җырларыбыз инде өр-яңа дип атаган җырларыбыз, быел инде әлбәттә иске җырлар дип атарга кирәк. Бик үк искереп бетмәгән җырларны инде әлбәттә шулай ук сез һәм без яраткан җырларны яңадан программага алдык. Чөнки гел генә бөтен җырлар алмаштырып бетерү дөрес түгел. Хәзер сезгә Сиждәр Мортазинның мин яратып һәм сез яратып тыңлаган, мин яратып башкарган җырларының берсе Индира шигыренә оптимистик рухта язылган җыр дип йөртәбез без бу җырны. Санама син кәкүк көннәремне дигән. Мортазин. Тезләр түгел, абыйсы. Бу, бу алкышларны сиңа. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бүген инде дустымның тагын берничә җыры яңгырар. Бу юлы инде без, әлбәттә, яңа җырларның бу юлы башкармаска булдык. Чөнки ул үзе дә бик уңышлы эшли. Башта үзем җырлыйм әле, ди. Шуңа күрә инде, әлбәттә, аның җырларын көзгә табан ишетерсез. Хәзер сезгә тагын да бер яңа җыр, яңа җыр. Ләкин бу җырны җырлый башлагач, әйтәсе берничә сүз бар. Чөнки бу җыр беренче тапкыр башкарыла, шушындый кешеләр өчен. Безнең бит инде күп җырлар бар, әнкәйнең догалары, әни су буенда әнкәй кайтып килә, әнкәйләр турында күп җырлар. Менә бу юлы әнкәйләр турында җыр тәгаенләнгән, әнкәйләргә тәгаенләнгән җыр алмадык. Чөнки бер җыр бар, шул җыр җитәр дип уйладык. Бу җыр хөрмәтле әбиләргә багышланган. Чөнки бу әбиләр дә бит ул кемнеңдер әнисе, шулай бит? Бәлки кечкенәләр аны әби дип беләдер инде, ул әнисенең әнисе икәнен бәлки белми. Менә инде шушы хөрмәтле әбиләргә, менә анда утыра берәү әби, ап-ак яулык белән матур иттереп, ә тегендә берәү яулыкларын чишеп җибәргән бер әби утыра матур иттереп. Әлбәттә, мин чыннан да әбиләр һәм бәбиләрне нык хөрмәт итәм, нык яратам. Хәзер сезгә бу җырны барыгыз да яратырсыз, сүзләренә игътибар итсәгез һәм күңелегезгә хуш килер дип уйлыйм, чөнки еш кайтмыйбыз. Бу җыр бик кызыклы җыр, бер генә кыскача гына темасын әйтеп китәм. Авылдан шәһәргә кыш чыгарга килгән әбиләр турында язылган җыр бу. Әлбәттә, бу бик тә авыр проблемаларның берсе. Без, әлбәттә, бик, бик сирәк кайтабыз авылга, бик сирәк кайтабыз. Кайтсак та инде, күбрәк кайтабыз инде бәрәңге алырга кайтабыз. Алырга түгел, алып китәргә. Шуннан инде кыш көнне чакырабыз кунакка. Кунакка дип чакырганыбыз инде ул бала карарга чакыруыбыз. Шулай яшерен батырын түгел. Менә шушы түзем, шушы миһербанлы, ак күңелле әбиләргә, әниләргә багышланган җыр бу. Менә Әнкәйнең догалары дигән җырны күп сорадылар. Ләкин аны гел сораган саен җырлап торып булмый. Чөнки ул нинди генә матур җыр булса да туйдыра. Шуңа күрә бу җырны менә шул җыр белән алмаштырдык. Ничек дип әйтә, бу әнкәйнең догалары турында, бу инде халык күңеленә кергән җырларның берсе әнкәйнең догалары. Мөслимгә кайткан да бер абзый безнең дус кеше чалды, кайтып миңа сөйли, беләсеңме, синең теге җырың бит халык теленә кергән, ди, халык күңеленә, ничек димен. Менә ди бер, бу булган хәл, чын хәл, 100 процент белән ышандырып әйтәм, бер күрше малае ди, әнисенә җырлый икән бу җырны болай дип ди, Жәлләмә, әнкәй, жәлләмә, бер стакан балыңны. Жәлләсәң миңа балыңны, үзең кара малыңны, дип әйтә, ди. Шулай иттереп, куркытып, куркытып кына җырлый икән. Ярый, мин әйтәм, бу җыр халык күңеленә кергәч, анысы торып торсын һәм шушы җырны алдык. Игътибар итеп тыңлагыз, дуслар, Чаллы шәһәрендә яшәп ятучы композитор, талантлы композитор Ринат Гобәйдуллин музыкасы. Сүзләрен язган Наилә Абдуллина, Күчмә кошлар. урамда. Яз килгәнен үзе белә, көтеп ала җир диләр. Күченә кошлар хәлләренә, авыллары ай читендә, ишеге әниләр. Күченә кошлар хәлләренә, авыллары ай читендә, ишеге әниләр. Ишеге әниләр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Малайга да, ой, рәхмәт, кызым, дип торам. Малай күргән булмагач, күзгә бар да кыз булып күренә. Хөрмәтле дуслар, сезгә инде тагын да чиратлаштырып ишеттереп барыйк дисәк, сезгә былтыр иң яңа дип әйткән җырларыбызның берсе инде әйтүемчә быел тагын иске җыр булып килә, ләкин бу иске җыр түгел, шулай да бу җыр бик тиз генә тамашачылар күңеленә бәреп кергән җырларның берсе. Чаллы шәһәрендә иҗат яшәп ятучы, иҗат итүче дустыбыз Расил Әхәтов дигән талантлы, өметле композиторыбызның җыры бу. Бер инде миһербанлылык турында сүз чыккач, бу җырны шуңа ялгап китәрбез. Әниләрдән кала икенче миһербанлы һәм кирәкле кешеләр, ак халатлы шәфкать туташларына багышланган җыр. Расил Әхәтов музыкасы, Фәннүр Сафин шигыре Шәфкать туташына. Баттыдай килдең, төшләремә кердең, коткаручым булып килгәнең. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем дә күрәсем киләдер. Елмай әле тагын, дөньяның шат чагын, минем Бик зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бу җырны бик яратты, әле барыбыз да башланды. Бик зур рәхмәт сезгә, дуслар. Зур рәхмәт. Хәзер сезгә тагын да бер яңа җыр. Бу яңа җырның хуҗасы сезнең алдыгызда басып уйнап торучы талантлы җегетебез, музыкантыбыз һәм театрыбызның үз композиторы Илдус Низамов. Яраталар. Әлбәттә, бүген аның чыгышын әле карарсыз, аңа тиклем бер җыры белән таныштырып торыйк. Өр-яңа җыр, мәхәббәт чыпчыклары турында язылган җыр. Исеме дә бик лирик яктан әйтелгән. Өметсез димә, сөюле дигән. Гомер буе көнләшеп яшәдем шул артистлардан. Минем дә артист буласым килгән иде, ләкин Татарстан тарихында бер генә артист та баеп үлмәгән икән. Барысы да ачтан кырылып беткәннәр. Шуңа күрә сәүдәгә китәргә туры килде. Элек безне спекулянтлар дип атыйлар иде, хәзер инде бизнесмен. Эшкуар, ягъни мәсәлән. Ә шулай да бу сәнгатьләренә игътибарым калды. Мин үз вакытында 5 ел буе музыка мәктәбендә белем алган идем. Шул 5 ел буена ике нота, бер скрипичный шол өйрәндем. Шуннан соң экзаменга керттеләр мине. Мин шәп беләм бит инде, сузып торып җибәрдем, мин әйтәм: до, ре, мо, си, фе, соль. Укытучы әйтә: нәрсә, нәрсә, ди. Һа, мин әйтәм, ошадым мин моңа. Эй, сибеп тә җибәрдем, мин әйтәм: до, фи, га, соль, си, бемоль. Нәрсә мыгырданасың анда, ахмак, ди. Фиме, фамы, ди. Мин әйтәм, фо! Икеле куйды, собака. Мин дә каушап калмадым, тегенең күзлеген йолкып алып аттым да, портопианосын сүтеп утка яктым. Ә гомумән бик шәп укыдым мин. Җиденчене бетергәндә, минем бары бер генә эшлем бар иде. Ул да булса математикадан. Калганнары икеле. Әле тагын да икелеләрне күбрәк алган булыр идем мин, фән җитмәде, фән! Менә шул җиденчене бетергәч, туп-туры кереп киттем инде мин директорның өенә. Унлы бетергәнгә аттестат алырга. Бирми карасын, суккан саен бишле куя теге. Аның каравы сарыклары белән тешләре исән калды. Минем аттестатны жуганда казларын гына суеп ашады. Менә шуннан соң кереп киттем инде мин опера балетка. Ләкин анда мине озак тотмадылар. Теге Жизель белән Лебедина озероның аякларын сындыргач, куып чыгардылар. Соң каян белгән инде, мин гаепле минем янга. Баш юк минем, баш, хәтер юк. Биегән чакта тегеләрне чөеп торып җибәрәм дә тотарга онытам икән. Шуннан испытательный срок белән оркестрга куйдылар. Нишләп мине испытать итеп торырга инде, 5 еллык белем бар бит минем. Теге таяк болгап торучысы әйтә, барабанга дөрес сукмыйсың, ди. Мин әйтәм, сугам, юк, сукмыйсың, сугам, сукмыйсың, сугам. И суктым да. Тегенең башына. Барабан белән. Әле дә мескен шул барабаннан чыга алмыйча йөри иде. Каян белгән мин аны шулай буласын? Боргы белән генә тондырасы калган шуңа. Менә шуннан киттем инде мин университетка туп-туры, жизненный, Колымага. Анда 7 ел буе утырып укыдым. Шул вакыт эчендә өч тәңкә җыйган идем, Себердән кайтышлый бер банкка кереп тагын бер капчык сорап тордым. Нәрсә, банкта күп бит әле, белмәсләр аннан гына. Кем биреп тора инде ул банктан алган акчаны? Шул акчага Жигули алдым да туп-туры быжылдатып сәүдә институтының ректорының кабинетына килеп тә кердем. Эй, шатланды теге ректор мескен, эй, шатланды. Шатланмаска, минем элекке директор булып чыкты ул. Энем җаным укып кына зермә инде, пожалуйста, мә кызыл диплом дип миңа диплом биреп тә чыгарды. Менә хәзер инде сәүдәдә кибет ачтым. Минем кул астында хәзер 6 доцент, бер уборщица, ике Татарстанның атказанган мәдәният хәерчесе эшли. Әле бер көн ректор да килгән иде, эшкә ал дип. Әллә аласы инде шунда. Йөрсен әнә грузчик булып. Я ит чабар, тамагы да туяр, мескеннең. Әнәстә, аны әйткән иде теге математика укытучысы, энем укы, энем укы, 20 тапкыр 5, 50 меңең миллион була дип. Шулай икән, җәмәгать. Ул апага әле кайтышлый гына 4 нөлле бер акча биргән идем, мескен теленнән калды. Хәзер сыйпый да көлә мине, сыйпый да җылмая, әллә рәхмәт әйтмәкче була инде. Ә нишләп безгә рәхмәт әйтергә, әйтмәскә? Мин көчле хәзер. и белемле, и культура да күп бездә. Тиямать. Без сакламыйча аларны кем сакласын? Хөкүмәткә кирәкләре бармыни аларның? Хөкүмәттә закон юк бит аларда. Ә бездә бар. Безнең закон үз кесәбездә. Менә монысы биштән тергәне. Менә монысы икенче йомарлам. Тиеп кенә карасыннар, артистлар, ученыйлар һәм карт-корыга. Иманнарын киям мин аларына. Менә шулай була ул. Әле Салаватка мондый чибәр кызлар чәчәк бирмәде. Мин чибәр булгач, бирәләр. Рәхмәт, сеңлем. Бик зур. Гомумән алганда, Салават, менә бу кыз да бик буйлы кеше, мин үзем дә буйлы бит, җәмәгать. Салават үзеннән буйлырак кешеләрне хәер яратмый. Хәзер сокращение бит, хәер кыскаларны җыя, әнә күреп тордым. Мин аннан бер башка калкуырак булгач, миңа авыргарак төшә инде. Менә хәзер, хөрмәтле дуслар, мин Салаватның яраткан музыкантларын сәхнәгә чакырам. Алар икесе дә җырлыйлар, икесе дә уйныйлар. Каршы алыгыз, дуслар, Илдус Низамов, Альфред Якшимбетов! Без утырган миләш, Һаман бетерә. Яттыңнарга аңсаны килеп, Үзе бәхете читкә юллары. Нигә яшьлегенең юллары ерак, Ерак, еракта шундый кыңгырау. Нигә яшьлегенең юллары ерак, Ерак, еракта шундый кыңгырау. Батып торам юллар чатында, ey, Уйлата шул синең хакында. Кыңгыраулар, тиз кыңгыраулар, Уйлата һаман якында. Синнән хәбәрне моңлы яңгырау, Алыштырырмы безне кыңгырау? Синнән хәбәрне моңлы яңгырау, Алыштырырмы безне кыңгырау? Кыңгыраулар чыңлый якында, ey, Vurma, vurma юллар чатында. Чәчәк булып кайда артында, Идел табию хакында. Нигә яшьлегенең юллары ерак, Ерак, еракта шундый кыңгырау? Нигә яшьлегенең юллары ерак, Ерак, еракта шундый кыңгырау? Ерак, еракта шундый кыңгырау. Ерак, еракта шундый кыңгырау. Рәхмәт, кадерле дуслар. Сез әле генә үзем язган Чаллы шагыйре Галинур Нәбиев сүзләренә Яшьлек еллары дигән җырымны тыңлап уздыгыз. Сезнең игътибарыгызга тагы бер җырымны тәкъдим итәм. Нәби Дәүли сүзләренә Ана сүзе. Ничә тапкыр инде якты язлар килде, Ничә тапкыр тамды тамчылар. Юлларыңа бара көннәр менә санала, Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Юлларыңа бара көннәр менә санала, Хәбәр көтәм һәрбер юлчыдан. Илдус Низамов. Кадерле дуслар, залда утырган барлык кеше дә бу җырны белми калмаска мөмкин түгел. Безнең якта бу авыл көе дип атала. Хәзер сезнең игътибарыгызга шушы көйгә берничә төрле үзгәртмәләр, ягъни русча әйткәндә инде попурри, тыңлап узарсыз. Күптән түгел безнең авылда чегәннәр булып узды. Алар шушы безнең авыл көен менә болайрак җырлыйлар. Без үскәндә үскән идек, Тал тамырлары кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык, Кош балалары кебек. Шундый булсын, безнең кечкенә бүләк, шундый булсын, үзең өчен. Рус халкының заманасында шундый бөек җырчысы бар иде, Клавдия Ивановна Шульженко. Әйтәләр, ул да җырлаган ди, бу җырны менә болайрак иттереп. Үскәндә үскән тал кебек, Үсеп җиткәч аерылыштык, Кош балалары кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык, Кош балалары кебек. Кошлар сайрый. Сайрый, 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 сайрый сандугачлар. Сайрый, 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 сайрый сандугачлар. Рәхмәт. Мәскәүдә бар иде шундый ансамбль, без яшьрәк чакны. «Веселые ребята» дип атала иде. Татарчага әйләндергәндә, опять-таки, шук малайлар була инде. Вот. Алар да җырлаган ди бу җырны менә болайрак иттереп. Үскәндә үскән идек, Тал кебек. Үсеп җиткәч аерылыштык, Кош балалары кебек. Алма булса шундый булсын, Безне бишкә бүләлек. Дустың булса шундый булсын, Үзең өчен. Без авылдан чыккан чакта, Дөнья хәлен белеп булмый, Авылыбыз туганнар. Без авылдан чыккан чакта, Дөнья хәлен белеп булмый, Авылыбыз туганнар. Күптән түгел, дөресрәге, узган ел чит илдә булырга туры килде. Ерак чит илдә. Шунда күреп кайттым, бар бит әле анда теге озын чәчлеләр. Алар да җырлый икән бу җырны менә болайрак иттереп. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Без бу җырны инде бу бик авыр, бик зур көй. Бу бу җырны үз гомерендә бер генә кеше җырларга хакы бар да тулысынча дип уйлыйм. Ул да булса барыгызга мәгълүм Илһам ага Шакиров. Инде бу агайга ни генә әйтсәң дә аз булыр төсле. Без инде бөтен театрыбыз белән бу кешегә табынабыз, бу кешене хөрмәт итәбез, яратабыз. Әлбәттә инде аны ачы сүз булырмы икән бу, төче сүз булырмы икән, ничек кенә дип әйтсәк тә инде ул көннәрдән бер көнне Илһам абый инде безнең арада бер тапкыр китәчәк. Менә инде ул киткәч, бәлки аны Тукайдан да зурларлар. Бәлки, Сәйдәштә дә югарырак күтәрерләр. Ансы инде, әлбәттә, ул безнең халык өчен хас нәрсә, ансы инде киткәч. Ләкин бүгенгесе көндә аңа булган игътибар бөтен халык исеменнән, бөтен милләт исеменнән, бөтен хөкүмәтебез исеменнән аңа булган ихтирам булсын иде, аның барлыгын бүген күрсеннәр иде һәм бүген белсеннәр иде дигән теләк белән бу җырны аның тәкъдиме буенча өйрәндек һәм сезгә бүген Үзебезчә ишеттерергә тырыштык. Хәзер инде үзебезнең шулай ук яратып җырлаган, безнең Илһам абыйның җырлары шушы булса, безнең инде әзрәк кенә теге безнең җырлар бит бик гади, теге Мөслим малаеныкы сымак кына инде безнең җырлар. Хәзер инде әгәр дә мөмкин булса, сезгә үзебезнең иң яраткан җырымны бергәләп җырласак иде. Башта чишенеп куям. Хәтерегездәме, узган елда, узган елда түгел, беренче елда ук без сәхнәгә чыккан елны ук миңа бер Актаныш егете бәйләнгән иде. Нишләп костюм киеп чыкмыйсыз дип, аннан инде егетләр кирәкми диделәр. Аннан соң инде ике елдан соң без шулай да бу костюмны киергә булдык. Ләкин бик күп критик сүзләр ишетелде шул костюм турында. Яшьрәк кызлар, яшьрәк әниләр әйттеләр инде, кимә, бу костюмны сиңа килешми, үз костюмың бар, син сәхнә костюмында чык, диделәр. Монысын да тыңладым. Инде әлбәттә әбиләр, инде олырак яшьтәге апалар, Ат, улым, булдырдың, менә бер тапкыр кешечә киенеп чыктың, дип тә әйттеләр. Һәркемнең үз фикере, үз карашы инде. Менә шушы әйткән, әле сезгә әйткән теләкләремне Илдан фирмасына җиткергәч, миңа шушындыйрак кыяфәттәге бер әйбер тегеп бирделәр. Мин әйтәм, барысын да ярасын. Әбиләргә дә, бәбиләргә дә менә шушындыйрак кыяфәттәге әйбер килеп чыкты. Бәлки, ничек килеп чыккандыр, анысын сез дә генә. Юк, якыннан карарга теләге булган кешеләргә якыннан да күрсәтәм. Беренчедән, Бер, бер. Өстән әле, өстән әле. Ярый, бик кыю кеше булдыгыз. Инде монда төшкәч инде бер сезгә бер теләк. Исемегезне сорыйм да, сезнең исемегез ничек? Илтияр, сезнеке? Гөлнара, сезнеке? Зөбәрҗәт, бик матур исем икән Зөбәрҗәт. Менә Сезнең нигезне тикшереп карасым килә. Нигезне дигәч тә сез Никахны аңла инде. Дөресме? Ярый, син син аңлаганча алайса монысы. Сезнең тавышыгызны тикшереп карасым килә. Әгәр дә бик тә матур итеп кычкыра алсагыз, минем сезгә артып калдым, зинһар ачуланмагыз, диде. Шуңа күрә дөрес аңлагыз. Бик тә матур итеп кычкырып бирсәгез, жарып бөтен һавага, мин сезгә бер кечкенә генә приз бирәм. Әлбәттә, минем приз зур түгел, кечкенә генә. Беренчесеннән башлыйм, Илсөяр. Бер мат итеп кычкырсагыз. Кем булып сүз ал? Һай дим, ух дим. Мужиклар кычкыра сымак кычкырып, ялгыш. Музыкасы яхшы. Музыкасы гына. Эй! Һәм анда рәхмәт. Сез Гөлнара. Сез көйгә түгел бит. Көйгә чыкмадымы? Яра. Әйтәм, эләкте бер бәхетсез ир бала дип. Ул бәхетсез ир бала түгел, ярый. Әйбәт кычкырасың. Менә болай сезнең тотып карау осталыгы бик әйбәт инде. Бер кычкырып та күрсәтсәң, Берегезне генә алам сайлап, кайсыгызның кычкырышын соң алам, нәрсә икән әйтмим. Һай! Ай, үтердең. Ярый алса. Болай булгач, өчегез дә бертигез кычкыргач, инде мин шундарак басып, сезгә хәзер бер җыр башкарырмын. Хәзер өчебез бергә Урсал тавын җырлыйбыз, яме? Чөнки миңа теге һей дигән җырны бит кычкырмаска куштылар хәзер. Әйе. Кычкырма, чынында ул җыр әлбәттә алай дип язылмаган иде. Аны аны кемдер кем кем котырткандыр, белмим, үзем ничә кычкырып җибәргән дим, мин белмим ничек кычкырганмын. Шулай кереп китте инде кычкырып. Шуңа күрә мин җырлыйм, сез кычкырасыз, яме. Син борчылмасаң да була, яме, борчылмасаң. Әле белмим, әле хәзер мондый тавыш булгач, кияүгә чыккач тавышың ничегрәк булыр. Әле Гөлсинә апагызның беренче өйләнешкән еллары тавышы бөтенләй юк иде. Менә, менә ишетәсең бит хәзер. Ишетәм. Егетләр, мин таптым, әйдәгез. Ярларына кайтты елга, Яшелләр киң ялан. Пустоталар үстереп томан, Әллә шуңа моңланам. Үтә байлар, күптән җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталар карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Үтә байлар, күптән җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталар карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Яшьлек яшеннәр көйдерсә, Яңгырлар калып чыгар. Пустоталар кара урман, Керсәң чыгалмам өстемнән. Үтә байлар, күтә җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталар карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Үтә байлар, күтә җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталар карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Ай, бабай. Рәхмәт. Төсләр килеп, төсләр сөрелеп, Утларында айналып, Пустоталы сары сарган, Әллә шуңа кайгырам. Үтә байлар, көтә җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталы карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Үтә байлар, көтә җәйләр, Суларында йөзә алмыйм. Пустоталы карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Пустоталы карлар ява, Барам инде күз алмыйм. Барам инде күз алмыйм. Барам инде күз алмыйм. Беренче белә әби. Рәхмәт, әби. Булдырды. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Эй. Бу бигрәк матур чыккан, бер дә үземә охшамаган. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Менә инде я, бик зур истәлек булыр бу безгә. Я, дуслар, менә инде әле сез борчылмагыз, әле әби яшенә җиткәч, әллә нинди тавышларга чыгарга. Заманнар авыр. Рәфис Сабиров сөйләп йөри бит бер көлке мәзәк. Заманнар авыр, кызлар ябык. Дус иш кирәк дөнья көтәргә дип. Менә әле заманнар авыр, кычкырасыз көннәрегез алда, әнә бит ачылган. Матур кычкырасың, әби, чын күңелдән әйтәм, бабайга сәламәт, зур рәхмәт. Әйбәт кычкыр. Егетләргә дә охшады. Инде әгәр дә хәзер сез, без сезнең өчен менә өч егет чыгып басты, сезгә бу юлы өч баян белән чиста татар гармуннары белән генә кайсы бер җырларыбызны ишеттербез дигән фикер белән чыккан идек, дуслар. Бераз колакларыгыз ял итсен дип, хәзер сезнең игътибарыгызга бераз җырлаган җырларның берсен тапшырыйк. Минем тарафтан бу җыр беренче тапкыр башкарыла. Эх, Гармуннар уйный белсәм дигән. Эх, гармуннар уйный белсәм, моңлы көй сузар идем, моңсызларга моң биреп, бер җырлап узар идем. Моңсызларга бер моң биреп, бер җырлап узар идем. Эх, гармуннар уйный белсәм, телләрне басар идем. Яшь чакларны искә алып, һич уен ясар идем. Яшь чакларны искә алып, һич уен ясар идем. Эх, гармуннар уйный белсәм, урам әйләнер идем. Биючеләрнең табанын уттай кыздырыр идем. Биючеләрнең табанын уттай кыздырыр идем. Сезгә дә әйтимме? Юк, әйтмим, оялам. Син уйнаган әйбер түгел ул. Әйтәм алайса. Тәнәфес. зур рәхмәт, кызлар, бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сезнең каршыгызда үзенең җырлары, моңнары һәм сагышлары белән имин һәм исән Фәтхетдинова Ләйсән. Ләйсән Фәтхетдинова. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әле генә сез Фирзәр Мортазинның Гүзәл Галиева сүзләренә язылган өр-яңа җырын ишеттегез. Гомумән, без бу көлүебездә күп күбрәк яңа җырлар алып килдек. Сезнең игътибарыгызга тагын да бер өр-яңа җыр. Ганс Сайфуллин музыкасы, Земфира Муллагалиева сүзләре, истәлеккә бер җыр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ә хәзер инде сезнең игътибарыгызга үзебезнең театрыбызның композиторы, музыканты, җырчыбыз Илдус Низамовның Әкълимә Галимова сүзләренә язылган җыры Бәхет кошым. Җимешем минем, бәхет кошым син минем, тормышымда чәчәк ат, назлы гөлем син минем, очкан җилем син минем, якты кояшым минем, күк йөзендә балкып янган бәхет йолдызым минем. Акыл кошым син икән, йөрәк җимешем икән, кадерле тормышка кушылып бергә икән. Акыл кошым син икән, йөрәк җимешем икән, кадерле тормышка кушылып бергә икән. Минем ике кызымның да әнисе Ләйсән Фәтхетдинова. Ташлама, Салават, ташлама, әнкәйнең догаларын. Сәннән шулап кире кайтсын, керсен сандугачлары. Уйнасыннар гармуннары. Авылым урамында җырламыйча сүзләр сөйләп мактанып торма монда. Менә, хөрмәтле дуслар, узган ел сезгә әйтеп киткән күлмәк минем өстемә кунды. Аллага шөкер, чуклары да бар. Чутларын да жәлләмәде. Үз, үзегез күреп торасыз, хөрмәтле дуслар, без монда өченче көн концерт куябыз инде. Һәм өченче көн Казан күгендә кояш балкый. Без сезгә кояш һәм җылы алып килдек бу юлы, ай гына алып килмәдек. Менә, хөрмәтле дуслар, бик күп кешеләр сораулар бирәләр. Кайларга китеп олактыгыз, нишләп йөрисез дип, без әле Себерләрдә себерелеп кайткан идек. Без Себерләрдә себерелеп йөргән чакта әллә инде гайбәтләр чыгаргансыз, хатыным тукмаган икән, аерылышканнар икән дип. Инде әллә инде хатыннар килә башлады җанга, мине ал әле дип. Хөрмәтле дуслар, әле генә күреп киттегез, үземнең хатыным исән һәм ул әле дә минеке. Инде бик күп мужиклар да килә башлады хәзер, машина әлләшәсең икән, машина бир дип. Барысын да әлләшеп бирдем инде, дуслар, мужиклар, бүтән минем янга килмәгез, ярыймы? Үземә дә шушы ай гына торып калды. Хәзер, хөрмәтле дуслар, мин сезгә өр-яңа җыр ирештерермен. Хәзерге заманда инде бик күп кешеләр җырлар яза. Хәзер ике завферманың берсе җыр яза. Һәрбер колхозның тимерчесе көй чүки. Безгә шуны инде җырларга туры килә. Шуңа күрә бу җырның исеме дә, хушы да, җисеме дә, арты да, ушы да җук. Исеме дә әйбәт кенә, гади генә Аллаһы Әкбәр. Аттым миңа кызлар тапты, мин малай көттем. Шуның белән эш тә бетте, Аллаһу әкбәр. Шуның белән эш тә бетте, Аллаһу әкбәр. Уйныйбыз без, елмаябыз, кесәдә рәт бар. Таралабыз, концерт бетте, Аллаһу әкбәр. Таралабыз, концерт бетте, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Салават үзе Аллага шөкер. Хуш исләргә тулы чәчәк атты шырлар, Өметләрем кебек ватакны. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, Сагынам шул мин чакны. Шырпы чәчкән диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, Ятлыкка мине салдың да. Шырпы чәчкән диеп, иркәләп һәм сөеп, Йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны яр иттең, еракларга киттең, Ятлыкка мине салдың да. Язмышым өчен кичер мине, кичер, Юк, кагылма кабат янама. Син оныттың. Онытмагансыңдыр, искә аласыңдыр, сагынам шул ул чакны. Шундук чәчкәне диеп, иркәләп һәм сөеп, йөрәгемнән урын алдың да. Ятларны ярып киттең, еракларга киттең, якынлыкка мине сагындың. Язды яшьлек язым, тәүге сөю назым, кем сагынып искә төшерми. Йөрәгемдә күптән сине гафу иткән, тик акылым гына кичерми. Йөрәгемдә күптән сине гафу иткән, тик акылым гына кичерми. Акылым гына кичерми. Зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт, дуслар. Алайса, мәңге онытмаслык итеп, менә мондый бер морда. Менә мондый бер морда биреп җибәрәм. Син бик ерак киткәнсең бит. Нишләп йөрисең? Ничек соң татарлар әйбәт яши монда? Сәлам сезгә, һәммәгезгә дә Надымнан. Бик зур рәхмәт. Надымнан. Крайний север ди. Ай Алла. Син үзең барыр идең бит, бик итеп. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әле монда Крайний Татарстаннан килеп җитеп тыңлый, Крайний Севердан килеп җиткәнсең. Бик зур рәхмәт сезгә. Крайний Север дигәннән, чыннан да менә Крайний Татарстан дип әйтәбез инде менә Әлки, Алексеевский, Аксубай якларына әле дә барганым юк. Менә чиста мишәрләр күргәнем юк әле минем менә. Бер барасы бар инде. Чакыралар ди. Ерак барганым юк, менә апа кайткан адымнан сезгә бик зур рәхмәт. Инде моннан соң Аксубайга бармыйча калырга хәл юк хәзер. Чакырасыз, чакырсагыз була. Мин бик Әлки дусларым бар. Мин бер Әлки дустым Рәшит Самигуллин үзе ни тора. Әйтеп китим әле, бүген теккән костюмнарны, әлбәттә, менә сезгә нинди генә кыяфәтнесе юк монда. Бөтенесендә текте безгә Илдар фирмасы һәм Чаллыдагы Товис дигән яңа фирма һәм Рәшит Самигуллинның Алсу дигән фирмасының тулысынча матди ярдәме белән. Әлки дигәннән искә төшеп китте. Бик Ай, ай, зирәксең, үткерсең, ә. Бик зур рәхмәт сезгә. Нәрсә дә хәзер. Хөрмәтле дуслар, инде әлбәттә, менә инде уртача темпта җырланган җыр бу иң якын дустым, җан дустым Фирзәр Мортазинның узган программадан калган җыры. Динә Камалетдинова шигыренә язылган Ялгышу дигән җыры булды. Бу минем иң яраткан җырларымның берсе. Хәзер сезгә соңгы вакытта бик тә теләп һәм яратып башкарган җырларымның берсен ишеттерәм. Инде бу җыр, әйтик, интим дип әйтсәк тә дөресрәк булыр. Сезгә әз генә җиңеләеп, уйланып, җырның сүзләренә игътибар итеп, беразга онытылып утырсагыз да бик зыянга китмәс. Акрын гына башкарыла торган җыр, Ренат Гобәйдуллинның оптимистик рухта язылган җыры шулай ук. Әхмәт Гадел шигыренә Күңелеңә авыр алма дигән. Зур рәхмәт. Безнең узган программада бер җырыбыз бар иде, шул җыр аркасында дип уйлыйм инде, мине хәзер олысы да, кечесе дә, әбиләр дә, бәбиләр дә, инде хәзер шаярып өйдәге үземнең ике кыз да Салават абый дип эндәшәләр. Шуңа күрә бу җырның, әлбәттә, тәэсире дип уйлыйм. Шуңа күрә бу җырны төшереп калдырырга ашыкмадык. Башкортстан дустым, талантлы композитор Салават Низаметдинов дигән адашым бар, ул язган, үзенә үзе атап язган җыры Салават абый диләр. Мин һаман да унсигездә кебек, Бернәрсә дә үзгәрмәгән кебек. Кояш бата, һаман элекке, Таңнар ата, һаман элекке. Мин һаман да унсигездә кебек, Йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Эй Алла. Нәкъ 18 яшьлек егет кебек, Мин гашыйкмын бөтен дөньяга. Йөз хыяллар белән йоклап китәм, Мең хыяллар белән уянам. Мин һаман да 18-дә кебек, Йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Эй Алла. Урамнарда уйнап киткәнем бар, Иптәш итеп бала чаганы. Акыл теше күптән чыккан инде, Акыл ягым һаман чалбалы. Һаман да 18-дә кебек, Йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Эй Алла. Мин һаман да 18-дә кебек, Йөрәк һаман шулай түземсез. Тик 18 яшьлек кызлар гына Абый, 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 Салават абый диләр шунсы күңелсез. Абый, абый, Салават абый, Салават абый диләр шунсы күңелсез. Салават абый диләр. Эй Алла. Hadi җитәр, җитәр. Эй Алла. Зур рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт сезгә. Эй, эй. Эй. Эй, эй, эй. Син калдыңмы? Син калдың. Менә күрәсең, 89 елда без синең белән икәү шушы мәһабәт бинада бергә икәү икебез генә чыгып башлаган идек. Хәтерләме? Бер баян һәм икебез чыгып башлаган идек. Ахыры шулай торып калабыз бугай. Син. Ярый. Ну, ярый, монысын аңлыйм инде. Монысы дәртле, шук, яшь. Тегесе кая китте соң? Тик теге ничек ди әле, ат азыгын тайга иярә диме? Сиңа булмады инде. Ярый, безгә концерттан соң булыр. Сиңа ничектер, синекен белмим, минеке точно. Ярый, чакырыйк, концерт бетмәгән бит әле, чакырыйк. Кая соң? Илдус, Илдус чыгар, чык, чык, әле ашын. Нәрсә? Монда эчтә нәрсә була икән? Менә шулай. Чыгып бетә ул. Биш бармагы озак тормый. Биш бармагы озак тормый ул. Ярый, Альфред, ни күрмәдеңме соң? Эй, Альфред, дәртле күркә, чык әле, әйдә, концертка халык көтә, әйдә. Эй. Бу туктап кына тормаган бит әле монда. Әнә, әнә. Әнә. А, булды инде. Ярар. Сөртеп куярга кирәк. Тукай әйткән эш беткәч ынырга ярый дигән. Син ярый. Эй Алла, бәхетең генә булсын, ярый, ашыкма. Менә без бит икебез торып калганбыз Шәфәгать белән. Нәкъ икебез торып калганбыз. Сез ашыкмагыз, егетләр, әле концерт бетмәгән. Ярый, син, менә син, ярый, эшләр пешкән ди, менә Илдус белән Шәфәгать уфтана. Мин дә, әлбәттә, алар икесе генә уфтаналар дип уйламыйм. Залда утырган, ярты залда утырган мужиклар да һәрберсе уфтанып утыралар дип уйлыйм. Утырмасын түгел бит инде. Үтә гомер, үләлмәдем дигән сымак инде бу. Менә ничек, ничек кенә әйтсәң дә, сезгә шушы әлеге, нәрсә әйтәсем килә, бер җыр бар. Нәкъ Уфтанма дип җырлана торган җыр. Безнең бу клипта бик кызык җырлар җырланды инде. Теге бары да теге оптимистик җырлар. Альфред башта чыгып җырлады Зарланма, зарланма дип. Хәзер мин җырлыйм Уфтанма, уфтанма, күңелеңә авыр алма. Бар да шундыйрак җырлар. Нишлисең, замана шулай таләп итәдер инде. Хәзер сезгә Уфтанма дигән бер җыр башкарабыз. Менә инде Альфред белән Шәфәгать белән Илдусның хәлен аңлаган Җегетләрнең хәленә кереп, бу җырны башкарабыз. Бу җырның хуҗасы, Башкортстанның Ярмәкәй районында яшәп иҗат итүче, культура бүлеге мөдире икән, Рәис Хананов дигән җегет иҗат иткән Уфтанма дигән. Бик зур рәхмәт. Менә безнең бер яңа җырыбыз бар. Мин бу җырны курыкмыйча яңа дип әйтә алам. Бу җырны менә әле җырлаган җырым да, менә хәзер башкарасын да Башкортстанда бик популяр җырчы бар, ул аның исеме Фәнис Ганиев. Борай җегете, бик талантлы, иң яраткан җырчыларның берсе Башкортстанда һәм дус егетем. Вә аның репертуарына бу ике җыр табылачак. Чөнки мин аны үз аңардан сорап алдым. Баш Татарстан, Башкортстан җырчылары фестивалендә очраштык та, шунда сорап алдым бу җырны. Хәзер яңа җыр башкарабыз. Бер кыш кечкенә генә аңлатма әйтеп китәсем килә. Бу җыр әзрәк кенә инде татар стиленнән читкәрәк дип язылган, чөнки бу бер кешегә багышланган. Бу кешене белмәгән кеше юктыр. Бу кешенең исеме Катерина Әби патша. Екатерина Вторая дип йөрткәннәр инде әле. Әби патшага багышланган. Белмим, бу әби патшаның татарга файдасы булды микән, булмады микән, мин ул чаклысын белмим. Ләкин җырда әйткән сүзләрне үзегез тыңлап утырып, фикер йөртерсез. Аның менә тарихка кереп калган инде татар халкының канына, күңеленә сеңеп калган каторжан юлы дигән сүзләр. Менә тарих буенча ул ничектер Минзәлә, Башкортстаннан килеп Ярмәк якларыннан Минзәлә, Чистай, Леногорский, Шөгер якларыннан узган юлы бар икән, ул таш юлдан әле дә саклана икән дигән әйтемнәр бар инде. Мин үз, әлбәттә, үземнең күргәнем юк. Менә аны чыгып киткән күперләр дә исән икән диләр. Менә шушы, күрәсең, шул күперләрне күреп язгандыр инде бу Рәис Ханнанов дигән җегет. Тыңлап карагыз. Бу җыр инде, әлбәттә, барыгызга да ошамаса да, керәшеннәргә булса да охшар дип башкарам. Катерина! Катерина! торсыннар инде. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дуслар, менә инде сезгә әлбәттә ишеттермәгән җыр калмады. Сезгә ничек кенә дә ярап булмый. Чөнки ел, елдан ел яңа программа эшләсебез килә. Гел яңа җырлар, яңа стиль, яңа манера эзләсе килә сезнең өчен. Менә инде ниһаять бер әйбер уйлап таптык. Инде моңа тиклем безнең бу әйберне эшләгәнебез юк иде. Хәзер сезгә үземнең 89 нчы елдан башлап сезнең белән бергә җырлап үткән җырларымның һәрберсеннән берәр куплет, тезмә җырлап китәрбез. Бу, әлбәттә, урысча әйткәндә, инде Катеринадан соң урысча әйтсәк тә ярый, попурри дип атала. Тыңлап карагыз, 89 нчы елдан башлап узган елга тиклем килгән кайсыбер җырларыбызны кыскача гына исегә төшеп китәрбез. Рәхим итегез, сезнең өчен тезмәләр. Unutmadım. җиләгендә. Эх, җиләкле җәйләрдә оныталма бер яме. Оялып иреннәреңне каен җиләгендә. Эх, җиләкле җәйләрдә оныталма бер яме. Тыялып иреннәреңне каен җиләгендә. Тыялып иреннәреңне каен җиләгендә. Мин яратам сине, Татарстан, Балканнары өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырлары өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырлары өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, горур халкың өчен яратам. Җан өретеп торган әнкәм телен, татар теле өчен яратам. Җан өретеп торган әнкәм телен, татар теле өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, Тукайларың өчен яратам. Тукайларың, Сәйдәшләрең өчен, Җәлилләрең өчен яратам. Тукайларың, Сәйдәшләрең өчен, Җәлилләрең өчен яратам. Татарстан, сине яратам. Хөрмәтле дуслар, казанлылар, безнең концертыбыз шуның белән тәмамланып килә. Ләкин шушы концертыбыз бөтенләй тәмамланганчы мин сезгә үземнең шушы артистларыбыз белән тагын бер кат таныштырып үтәргә телим. Бүгенге кичәдә сезнең күңелләрегезне ачарга теләп, елмая-елмая авызларын арытып бетерде җырчыбыз һәм музыкантыбыз Альфред Якшимбетов. Баянда уйнаган булып, хатын-кызларга, чибәр хатын-кызларга күз кысып торды. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, музыкантыбыз Шәфәгать Салихов. Бер үзе ике япон тактасын җегәрләп, сезгә матур итеп елмаеп торды музыкант, җырчы һәм композитор Илдус Низамов. Биегән булып сезгә үзләренең зифа буй сыннарын күрсәтеп йөрделәр игезәк кызларыбыз Гөлнара һәм Гөлназ Яппаровалар. Биюләрне сәхнәгә куйды Фәридә Сафина. Өчесе дә Казан кызлары. Салаватка ничә тапкыр һәм кайлардан чәчәкләр биргәннәрен һәм ничә тапкыр үпкәннәрен санап торды җырчыбыз Ләйсән Фәтхетдинова. Үземнең келәмәшләрем белән сезнең күңелләрегезне ачарга тырыштым мин үзем, Булат Саляхов. Булмаган тавышларны булдырып, боргычлап торды Таһир Хәмзин. Бүгенге сәхнәдә Салават күперен ясап, барыбызны да бизәп торды Светлана Зиннатуллина. Һәм шушы бөтен мин санап киткән сыйфатларга ия булган Татарстанда беренче оештырылган шәхси җыр театрының хуҗасы.